Нинди генә авыр һәм катлаулы чорлар булмасын, Пенза якларында дистәләгән мәчет биналары сакланып калган. Дөрес, Совет хакимияте елларында алар үз максатларында файдаланылмаса да, безнең бәхеткә шул елларның рухын саклаган биналары хәзерге көннәргә кадәр килеп җиткән. Сура елгасыннан ерак түгел генә ул чактагы Пенза шәһәренең үзәгендәге әлеге мәчет тә шуларның берсе. Беренче язу безнең мәчетебезнең Предчеченский 8 дип урам ителгән 1881 елда мәгълүм ителә. Аннары 1895 елны ул инде как Магометанское общество халыкка как бүләк итеп бирелә. Дарственный ясап Хабиб Заман Кенишева и алар, ну, бар версия шундый. Моны Ахман Патеев та төзегән дип. 1920 еллар башында Пенза шәһәр башкарма комитеты әлеге мәчетне ябу турында карар чыгара. Ләкин татарлар Мәскәүгә хатлар язып, аны кире кайтаруга ирешәләр. Шулай да коммунистик вәзгыять үзенекен итә. 20 елларның концы анда-монда ясалар ябыла дигән совсемга ябыла. Аннан национальная школа ачыла. 1934 елны где-то бар запислар 60 елларга хәтле. Татар мәктәбе. Ну, национальная школа була. 1964 елда биредә менә бу залларны бүлгәләп, дистәләгән гаиләгә фатирлар ясыйлар. Алар монда узган гасырның 90 елларына кадәр яшиләр. Советский Союз ителгәч, бирелә как возврат шикелле. Возврат шикелле бирелә, ну, шулай була инде 91 елның концы. Алалар 89-да да бар шундый Дубинчикның постановлениесі, ну, опередил Ельцинның да постановлениесі. Ну, так как шылай булды инде, біз мәчетне алып ойладык, намаз укылды, ну, мәчет безнеке булмады. 2007 елны біз инде через суд аны эшләдек шылай, что әле безнеке булды. Бүген монда намазларга якын тирәдәгеләр генә түгел, шәһәрнең ерак районнарыннан да йөриләр. Балалар өчен ислам дине нигезләрен өйрәнү буенча дәресләр дә алып барыла. Җума көннәре дә вообще тулы була полностью, анда даже тышта укылар. Вот. Так, алхамдулилlah, дәресләр монда бирәбез. Балалар укытабыз, Куран укытабыз, алхамдулилlah. Мәгълүм булганча, Пенза өлкәсендә берничә мөфтият теркәлгән. Шуңа күрә мәчеткә дә төрле мәзһәбтәге кешеләр йөри. Алар арасында һәр төрле аңлашылмаучанлык килеп чыкмасын өчен мәчеттә үз-үзеңне тоту кагыйдәләре һәм намаз уку тәртибе кертелгән. Әгәр дә кеше Куран белән сөннәтне бозмый икән, әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең берлеген бозмый икән, без аны кысырыкларга тиеш түгелбез. Ничек тели намаз укый, ничек тели гыйбадат кыла, тик безгә зарар китермәсен, хөкүмәткә каршы чыкмасын. Менә шушы юлны алгачтан кешеләр җиңел итеп тынала башладылар. Хәзер бу мәчет карамагында 60 суты җир бар. Шуңа күрә мөфтият киләчәктә монда татар балалар бакчасы һәм сабыйларның үсеш үзәге ачырга да ниятлиләр бар. Мөфтият бер үк вакытта шәһәрнең икенче ягында яңа мәчет төзү эшендә алып бара.